Исәмсез Салават көпірі журналы оқушылары. Келесі елның март айында бізде бик зур бәйрәм булачак. Салават көпірі журналын нәшр ителә башлауга нәкъ 30 ел. Шул зур бәйрәм уңайыннан без Шүркә белән өр-яңа бәйге уйлап чыгардык. Шартлары бик гади. Иң элек Шүркәне яса. Ничек итеп? Теләсәң, әвәлә, бәйлә, тек, күннән, балчыктан, пластилиннан фантазияң нәрсәгә җитә, барысын да эшләсәң була. Менә шул килеп чыккан курчакны безнең редакциягә ирештерүеңне сорыйбыз. Теләсәң, почта аша җибәрергә мөмкинсең, ә инде теләгең яки вакытың булса, Декабристлар урамы 2-нче йорт буенча урнашкан Татмедиа бинасының 7-нче катына безгә кунакка кил. Һәм үзең белән Шүркәңне дә алып кил. Безнең бәйгеләрдә бары тик дусларыбыз гына катнаша ала. Шуңа күрә Салават көпірі журналына язылу бик мөһим. Хатка яки үзең белән 2019 елның 2-нче ярты еллыгына һәм 2020 елның 1-нче ярты еллыгына язылу турында күчермәләр булу бик мөһим. Бәйгедә гомумән менә шул күчермәләр булган кеше генә катнаша алачак. Игътибар, иң шәп 100 курчак авторларын без 2-нче елга Казанга Салават көпіре бәйрәменә чакырачакбыз. Искиткеч матур һәм зур бәйрәм булырга тора. Менә шунда сез кунаклар булачаксыз. Ә инде җиңүче укучыларыбыз бик шәп бүләкләргә ия булачак. 1-нче урын ул Apple iPhone игътибар, 2-нче урын ул ноутбук, ә 3-нче урын ул текә планшет. Шулай итеп, бу Шүркә бәйгесендә катнаш.